Хыдаемның сүзеннән мин тереклек юлын күрдем. Аның якты йөзе аша хаклык юлына кердем. Хыдаем мине яратып, тәүбә бүләге бирде. Аның ягымлы сүзләре йөрәк түреме керде. Хыдаемның сүзеннән мин тереклек юлын күрдем. Аның якты йөзе аша хаклык юлына кердем. Хыдаем мине яратып тәүбә бүләге бирде. Аның ягымлы сүзләр йөрәк түреме керде. Турында ишеткәч әрнеде минем күңелем, чөнки үткән тормыш аша күп явызлыклар күрдем. Хыдаем мине яратып тәүбә бүләге бирде. Аның ягымлы сүзләр йөрәк түреме керде. Хәзер өметләнеп яшим. Хәзер өметләнеп яшим мәңгелек котылуга. Гайсәгә рәхмәт белдерәм рухымны яңартуга. Хыдаем мине яратып тәүбә бүләге бирде. Аның ягымлы сүзләр йөрәк түреме керде. Хыдаем мине яратып тәүбә бүләге бирде. Аның ягымлы сүзләр йөрәк түреме керде.